Исәмсез серләшик, дәвам итәбез. Мин Айсылу Лерон, психолог Вәсилә Шәмсевәлиева. Безнең хат бар. Ул бик кыска, ләкин бик зур проблема чагылалык хатта. Исәмсез. Абьюз нидә чагыла ул? Мине ирем мәсәлән чыгарымнан чыгарганчы тырыша да, аннары видеога төшерә башлый. Бу абьюзмы? Шундай кыска сорау бер караганда, ләкин бу сорауга җавап биргәнче безгә мөгаен башта гомумән абьюз нәрсә ул дигән сорауга җавап бирергә тырышырга кирәк, чөнки кайберәүләр бәлки бу сүзне әле белмидер, бу терминны. Беләсеңме, бу хакта мәгълүмат бик күп хәзерге заманда да, материаллар бик күп. Һәм абьюз нәрсә ул? Башка кешене җәберләү, мыскыллау, башка кешене бөтенләй түбәнгә төшереп бетерү. Бу мыскыллау төрлечә булырга мөмкин. Бу психологик яктан кимсетү дип әйтер идегеме? Каты кимсетү инде теге ул. Усал әле ул ярый усал булса. Ул менә мыскыл итү. Кешене мыскыл итү. Психологик яктан мыскыл итү булырга мөмкин. Физик яктан мыскыл итү. Шушы кешене мәсхәрәләү дип әйтер идем. Менә бу сүз туры килә. Менә мәсхәрә итү кешене. Ул шулай ук эмоциональ яктан мәсхәрә итү булырга мөмкин. Сексуаль яктан мәсхәрә итү. Аның төрләре бар инде. Һәм буларның нигезендә нәрсә ята? Бер кеше икенче кешене бик каты мәсхәрә итә һәм рәнҗетә. Бер нинди кагыйдәләрне бер сәбәпсез. Ул аның сәбәбен әлбәттә үзе табырга мөмкин, теге кешеме, ләкин төп үзенчәлеге ул бер нинди этик нормаларга сыймый, ул бер нинди кагыйдәләргә туры килми. Кешеләрнең бит инде үзара аралашуда нинди дә булса шикләре бар, кагыйдәләре бар, әхлакый кагыйдәләр дип әйтәбез. Бер нинди әхлакый кагыйдәләргә сыймый торган дәрәҗәдә мыскыл итү, мәсхәрәләү, җәберләү. Менә бу очрак хаттагы бу инде абьюз була. Беләсеңме, монда бик аз мәгълүмат бирелгән. Мин бу хакта монда нәрсә була дип әйтә алмыйм берничек тә. Чөнки без бит аның нинди ни өчен шулай эшләгәнен белмибез. Ул анда әйткән видеога төшерә башлый мине дигәнеме. Без шушы видеога төшерү моментына кадәр нәрсә булганын белмибез. Бәлки анда ситуация шуның кадәр кискен булган ки, бу кеше аны үзен саклау максатыннан видеога төшерәдер. Алай да булырга мөмкин. Яисә инде киресенчә бөтенләй рәнҗетү өчен, бөтенләй мәсхәрә итү өчен, бу видеоны киләчәктә аңа каршы куллану өчен төшерәдер. Белмим. Монда төрлечә булырга мөмкин. Шуңа күрә мин бу хатка турыдан-туры гына бер төрле яссылыкта гына җавап бирә алмас идем. Чөнки без ничкәлекләрен белеп бетермибез. Инде гаиләдә, тормышта чыннан да шундый хәлләр булгалый. Һәм әгәр дә сез менә шундый хәлгә юлыккансыз икән, сезнең янәшәдәге кешегез ул ир белән хатын гына булырга мөмкин түгел. Анда бала һәм ата-ана мөнәсәбәтләре булырга мөмкин, яисә якын туганнар ягыннан булырга мөмкин шундый мөнәсәбәт. Шундый мөнәсәбәткә юлыккансыз икән, беренче чиратта моны танырга кирәк. Чынлыкта да мин шундый кеше белән аралашам. Чынлыкта да менә шушындый хәлгә килеп җиттек әле без дип беренче чиратта моны танырга кирәк. Үз-үзеңә әйтергә кирәк, курыкмыйча, бу чыннан да шулай. Яисә ул бит әле беләсең, ничек еш кына була, мондай кешеләр сине гаепле итеп калдырырга тырышалар, яраталар, ул шулай булып чыккан. Абьюзерлар инде дип әйтәме? Алар әйтәләр, менә син үзең гаепле шундый булганга, шуңа күрә мин сине шулай мәсхәрәлим. Алар бик яхшы манипуляторлар, алар бик яхшы психологик яктан менә баса беләләр кешене. Һәм кеше чыннан да үзен гаепле сизергә мөмкин. Тукта, мин үзем гаепле, шуңа күрә менә миңа шулай эләкте дә инде бу дип. Ләкин монда менә шушы шикне ачыкларга кирәк. Чыннан да мин шушы хәлдә гаеплеме, яисә бу кеше махсус рәвештә мине шушы хәлгә төшерде, миңа шушы яланы якты, менә шушы шикне ачыкларга кирәк, танырга кирәк. Инде нинди дә булса шикләрегез бар икән, тукта әле, минем янәшәмдәге кеше белән яшәү рәвеше абьюзны хәтерләтә, чыннан да шул ахы бу дисәгез, монда инде шушы ноктага килеп җиткәнсез икән, карарга кирәк, фикер йөртергә кирәк һәм бәлки инде белгечкә дә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Монда абьюзерны ничек тә булса дәвалап буламы? Әллә инде ничек бар шулай качырга тизрәк? Беләсеңме, без бер кешене дәваламый, без бер качанда кеше һәрвакыт үзенә үзе генә ярдәм итә ала, без бит табиблар түгел. Табиб кешене дәвалап җибәрергә мөмкин, башка җирне дәвалап җибәрергә мөмкин. Инде башка кешене без үз ярдәмебез.
һәм аңа дәвалау кирәкме, юкмы, без ул хакта хәтта уйлана да алмыйбыз. Чөнки һәрбер кеше үзе өчен үзе кабул Димәк, итә. бу очракта әгәр дә син танығансың икән, минем янәшәдә абьюзер. Нишләргә? Мөнәсәбәтләрне туктатырга. Аның дәрәҗәсе бар дип әйтер идем мин. Җиңелчә генә абьюз да була, ниндидер урта дәрәҗәдәге дә була һәм көчле абьюз да була. Әлбәттә, инде иң ахыр чиккә җиткәнсез икән, анда физик көч кулланылырга мөмкин, анда эмоциональ яктан бик каты җәберләү булырга мөмкин. Шундый дәрәҗәгә җиткәнсез икән, бу кеше янында калу мөмкин түгел. Еш кына бу мөнәсәбәтләрдән дөрестән дә китәргә кирәк. Бу бердән-бер чыгу чарасы булырга Чөнки аның мөмкин. ахыры гомумән үлем белән бетәргә мөмкин. Ахыр чиктә. Булырга мөмкинме андый ситуация? Мин аны әйтә алмыйм, ничек булырга мөмкин икәнлеген. Гадәти ситуациядә үлем белән тәмамланырга мөмкин. Мин аны әйтмәс идем, нәкъ менә абьюзерлар шулай эшли дип. Ләкин бу мөнәсәбәтләрдә куркыныч яный икән, физик яктан куркыныч яный икән, эмоциональ яктан шактый куркыныч яный икән, иминлеккә зыян килерлек мөнәсәбәтләрдә әлбәттә инде кеше калмый кашанда. Кеше бу мөнәсәбәтләрдән китү юлын карый һәм инде бу мөнәсәбәтләрдән чыгарга кирәк башта, аннары шушы ситуациягә читтән карарга кирәк. Ни өчен шулай килеп чыкты әле ул? Чөнки беләсеңме, еш кына менә шул мөрәҗәгать итәләр, менә минем янәшәмдәге кеше абьюзер, ул менә шундый мөнәсәбәте миңа аның начар. Ләкин монда икенче яктан да карарга кирәк бу мәсьәләне. Бәлки мин үзем дә билгеле бер дәрәҗәдә абьюз мөнәсәбәтләргә нигез саламдыр. Абьюз мөнәсәбәтләр булсын өчен ниндидер шартлар тудырамдыр. Монда бер яклап кына карарга ярамый. Бер кешене гаепләп калдырырга ярамый бер кайчанда. Теләсә кайсы мөнәсәбәтләрдә ике як бар. Һәм монда шуңа күрә ачык, аек, акыл белән эш итәргә кирәк һәм карарга кирәк. Минем үземнең өлешем нинди? Шушындый мөнәсәбәтләр килеп чыксын өчен мин үзем никадәр тырыштым. Куштанаклар эчендә. Ул яктан да уйланырга кирәк. Кай вакыт инде корбан шундый дәрәҗәгә җитә, ул аны норма итеп кабул итә башлый. Шулай булырга тиеш. Һаман ул аклана, нәрсә өчендер һаман аклана, гаепсез булса да ниндидер мускуллауларга нормаль итеп кабул итә башлый. Ярый, әйтте, ярар дигән шикелле. Нормаль кеше, мәсәлән, андый сүзгә син нәрсә әйтәсең дип гомумән теге белдерер иде үзенең фикерен. Ул анда белдерер дәрәҗәдә түгел, ул инде аның нормалар какшаган. Алай да булырга мөмкин. Шуңа күрә мин һәрвакыт әйтәм, әгәр дә сез һаман да шушы мөнәсәбәтләрдә булуыгызны дәвам итәсез икән, димәк сез яисә чиккә җитмәгән әле, яисә сез чыннан да моны норма итеп кабул итәсез. Ләкин әхлакый нормалар алар билгеле. Бер кайчан да әхлакый кагыйдәләр нинди генә халыкта булмасын, нинди генә диндә булмасын, нинди генә заманда булмасын, алар һәрвакыт бар, алар билгеле әхлакый нормалар, әхлакый кагыйдәләр. Кешенең чикләрен үтеп керү ни дәрәҗәдә мөмкин, ни дәрәҗәдә мөмкин түгел, алар билгеле. Без аны һәрберебез дә беләбез, бик яхшы беләбез. Кешене мыскыл итәргә ярамый, җәберләргә ярамый, сугарга ярамый, кагарга ярамыймы? Алар бит бар. Алар билгеле әйберләр, бу хакта сөйләп торырга кирәк түгел. Инде менә шушы кагыйдәләр бозылган икән, шушы әхлакый нормалар бозылган икән, ни өчен мин һаман әле бу мөнәсәбәтләрдә дип үз-үзеңә сорау бирергә кирәк. Чөнки мондый мөнәсәбәтләрдә булуның кайвакыт икенчел файдасы бар. Мондый мөнәсәбәтләрдә булган кеше аны үзе әлбәттә аңламаска мөмкин. Һәм танымый да ул аны. Танымый да ул аны. Аның икенчел файдасы бар һәм шуңа күрә ул шушыны дәвам итәде. Шуңа күрә әйтәм, беренче чиратта танырга кирәк. Чыннан да шушындай хәлгә калдым әле мин, икенчел файдасы юкмы, ни өчен мин һаман монда? Әкрен-әкрен генә менә шушы йомгакны сүтә башларга кирәк. Чөнки мондый мөнәсәбәтләрдә анда гадәттә хисләр, ниндидер көндәлек мәшәкатьләр, кемнең нәрсә эшләргә тиешлеге, алар бөтенесе бергә менә шулай бер зур йомгакка чылганып беткән була. Аны әкрен генә җайлап кына сүтәргә кирәк. Күп очракта әлбәттә белгечкә мөрәҗәгать итәргә киңәш итәр идем, әгәр дә чыннан да абьюзның иң теге кискен рәвеше булса, әлбәттә мөрәҗәгать итәргә кирәк белгечкә һәм ничектер шушы хәлләрне җайларга, шушы хәлләрне. Тормыш рәхәте юк икән бернинди. Һәр көннең туасы көннән ләззәт алмыйсың икән син, куркып көтәсең икән, теләсә кайсы адымың өчен исәп-хисап тотасың икән әйтик. Димәк, монда шул турыда сүз бара бит. Чөнки кайберәүләр әле
хәзерге сүз абьюзер дигән төшенчәне чыннан да аңламый. Абьюз нәрсәсе ул? Бу менә мин әни дә шулай яшәгән, әби дә шулай яшәгән, үзе шулай яшәгән. Бу норма дип. Шулай да булырга мөмкин. Шуңа күрә әйтәм бит, укыгыз, мәгълүмат бик күп ул темага. Интернетта да бик күп, ниндидер чыганакларда да бар. Әлбәттә, анда да төрлечә язалар име, белер өчен аның билгеләре бар. Билгеләр без аның берничәсен әйтеп киттек, инде менә хәзер аның төрләре бар. Шуңа Һәм күрә ул ир тарафыннан гына түгел, хатын кыз тарафыннан да булырга мөмкин. Чөнки кайбердә аңларга мөмкин хәзер иратлар, алар абьюзер. Юк, хатын кыз да булырга мөмкин, ират та булырга мөмкин. Ул ниндидер әйттем бит инде, әти, әни һәм бала арасында мөнәсәбәтләр, әби, бабай, әгәр дә ул гаилә бергә яшиләр, мәсәлән, әби тарафыннан да булырга мөмкин. Ул бөтенләй җенескә бәйләнмәгән. Җенескә дә бәйләнмәгән, яшькә дә бәйләнмәгән, социаль статуска да бәйләнмәгән. Ул теләсә кайсы мөнәсәбәтләрдә булырга мөмкин. Ул гаилә мөнәсәбәтләре, дусларча мөнәсәбәтләр, булырга мөмкин партнерлык мөнәсәбәтләре. Һәр көндә дә, һәр вакытта да ул очрарга мөмкин, һәр җирдә дә. Иң мөһиме аны танып алу, һәм инде танып алганнан соң, шушы мөнәсәбәтләрне нәрсәдә булса эшләтү һәм үзең өчен җавап бирү. Мин монда калырга телимме, юкмы? Монда калу миңа нәрсә бирә, монда калмау миңа нәрсә бирә? Димәк инде, әгәр дә сезне чыгаргыздан чыгаралар, видеога төшерәләр. Бу абьюзмы дигән сорауга, әгәр дә сезне чыннан да кимсетеп, аннары шушы кыяфәтегездә фото яисә видеога төшерә, бу абьюз. Ә инде моның белән нишләргә? Сезгә хәл итәргә кирәк. Бу кеше белән дәвам итәргәме видеога төшерергә кабат көт сайын, яисә инде бу мөнәсәбәтләрне туктатырга. Ләкин әйткәнемчә, тагын бер кабатлап үтәм, без нишкәлекләрен белмибез, контекстны белмибез, контекст төрле булырга мөмкин. Шуңа күрә барысын да исәпкә алырга кирәк. Барысын да исәпкә алып, бөтен нишкәлекләрне исәпкә алып, инде нинди дә булса карар кабул итәргә мөмкин. Әлегә без шулай фикер Абьюз корбаннарына инде шушы халәтләрен танып, алардан чыгу юлларын эзләүләрен теләп калабыз. Һәм инде мөрәҗәгать итегез белгечләргә, аның бер нәрсәсе дә юк. Әгәр дә үзегез генә булдыра алмыйсыз икән, әлбәттә, киңәшкә дә килергә мөмкин, психологка да мөрәҗәгать итәргә мөмкин, һәм бу кирәк дип әйтергә.